Elek bu çista Urus avulu. Bunda hazır mına Tatarlar kelip urnaşalar indi şu Kamalanından kileler nece Kamki'den de kaçışlar var bunda urnaşalar indi. Şuna hazır Tatarlar kübeydi. Buna onların fikirleri bunda meçit açı turunda indi. Buna şu onların yardımı bilen, iganetçiler yardımı bilen, halk yardımı bilen yine tizilgen meçit bu. Bütün birinde finansирование bir kanında bulmadı. Şol özümüzün güç bilen buna başlap çıktık. Hazır Allah'a şükür bütün kanalizasyonları, suları, gazları, bütün nersesi kirgen işli. Şimdi inşallah bu meçitni işlep gider deyip oylayız. Agar da kim o'z yurtidan tahorat olib, ezgi niyat bilan ushbu Allah yurtuna yo'l tutsa, adım sayın onun gunohlari kechirilar, adım sayın ona ajr savob yozilar. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de فَإِنَّ مَسَاجِدَ لِلّٰهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ أَحَدًا. Meşetler bu etik Allah rizalığı için tüzüllerge tegiş. Hem bu meşetlerde Allah'tan başka kimge bulsa da ibadet kılmağız. Bu etik Allah'a gına ibadet kılığız meşetlerde. Bu reis Nafikulu, reis sobayında bizning eng boshundan Allah razı olsun. Tag'in birisi muhtasibdan, ikkinchisi muftiydan, shunga ko'ra ko'p deb aytmayman. Alloh razı olsun. Razzakanishdan bir masjid shitda qolmay Allohga shu harbisina qatnasha, Alloh tarakavlardan qilsin. Bismillah, Фаяз абый. Сегодня вот у нас хорошее, прекрасное событие, это открытие мечети. Я бы даже сказал, она долгожданная, так как начиналось еще у нас все это в 2009 году, прошло целых 11 лет. Это событие ждали многие. Желаю всем благополучия, мира, крепкого здоровья. Здесь, в Шереметьево, где основное, значит, население, это и крашеные могут быть, и православные, да, но здесь Аллахның рахматы белән инде мәчете бездә ачтык. Бу нәрсә турында әйтә. Аллахның рахматы өчен ширкәү дә бар, мәчет дә бар. Монда максат җәмәгать бер-беребезне хөрмәт итү, бер-беребезгә үз динебезне күрсәтү. Һәр беребез үз динен күрсәтә. Кая? Үз гамәлендә. Булды. Күп сөйләргә була, күп нәрсәдер уйларга була, ләкин әйтәм бит, әгәр дә адам баласы үз әдәбе белән, әхлакы белән, үз инде күршесенә менә шундый үз динен күрсәтсә, ул вакытта иншалла матур итеп яшәр идек, иншалла. Аллаһу акбар. Ла илаха иллаллах. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар ва лиллахил хамд. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Ла илаха иллаллах. Хыялым бар иде. Шереметкә торырга күчкәч, Шереметтә мәчет булсын дип. Алмаз хәзрәт белән бергә йөрдек. Бөтен ниләрен, эшләрен чыгарып җирләрен дигән кебек тә. Әлхәмдулилла, бүген хыялым менә тормышка ашты. Күздән яшьләр ага. Шын күңелдән шатлык яшьләр. Менә шуны хәле китеп алган, төзелеп, бүгенге сәкендә ачылган мәчетебезгә нет-нетта кирип чыгарга насыйп әйләсен. Бер сәгатькәме, намаз укыргамы, садака бирергәме, кешеле булсын, һәр вакыт менә шушы мәчетебез гөрләп торсын. Аллаһның рәхмәте белән, менә бер изге сәбәп белән без монда җыелдык. Аерым менә шул авылның халкына рәхмәт әйтер идем, чөнки тырышып, аның өлкәне булсынмы, аның апасы, бабасы булсынмы, яшьләр булсынмы, монда хезмәт итте, әлхәмдулилlah. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de وَمَا يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا deydi. Kimge Allah subhanahu wa ta'ala hikmet bergen, hikmet bilamiz bir narsa degan söz. Mudriz degan söz. Hikmet bergen bu kişiye ko'p xayr, ko'p izgiliklar bergen degan söz. Oyatda kelar. Demek biz dinimizni matur ettirib ko'rsatarga tiyish.
Иншалла бу төзелешкә катнашкан кешеләрдән Аллаһ Субханаһу ва Тааля разый булсын. Һәм бездән берничә рәхмәт хатыбыз бар, аларны тапшырыйк. Раян абый. Әйдә, кил абый. Аллаһ рәхмәтле ясын Рәшит абый. Без таныш аның белән. Алла разый булсын. Ассаламу алейкум. Кабуллардан булсын иншалла. Разиф Закижан улы. Тагын берне бирәбез аны. Безгә жалко түгел үҗәтмешләр. Әгәр дә инде кеше һәр мәчеттә катнаша, җәмәгать, Аллаһның рәхмәте бул. Дамир Гыйлметдин улы. Әйдә. Так, машалла. Так, фотография. Аллаһның рәхмәтендә булыйк. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Енді менә шушы авылдашларга әйтәсем килә, бик зур рәхмәт сезгә, үчкәләр. Бөтенегезгә дә шушы мәчетне тиз чиракта күтәргән өчен. Assalamu alaykum. Сегодня нас радует, что в районе открывают целых 2 мечети. В ближайшее время откроется уже и 3-я. То есть это очень радостное событие, потому что мечеть — это то место, куда человек обращается минимум 3 в жизни. То есть рождается ребенок, он куда идет? В мечеть нужно дать имя. Если у него радость, нужно жениться, никах, он опять обращается в мечеть. Если уходит в последний путь, то опять же обращаются в мечеть. Поэтому без мечети невозможно, особенно то есть, верующим людям. Это такая же неотъемлемая часть общества, скажем, как магазин, там, иметь дом. То есть очень нужная вещь для каждого человека, и здесь человек может научиться быть хорошим человеком. Туган авылым Үскәдә мәчет ачыла бүген. Әйтерсең, бүтән җиһанда кояш килеп тора кебек. Күрше авылдан килдем, шушы авылда үскән кыз. Шушы мәчет юллары жабылмасын, ишекләр һәр вакыт ачык булсын. Аллаһ Тәгалә йортын салышкан бүтән кешеләргә, үскә халкына, булышучыларга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын. 5 тапкыр намазны һәрберебезгә укырга насип булсын. Без бәләкәй чагында менә шу иске мәчет сүтелгәне минем хәтеремдә. Бүтән авыл халкы ул вакытта җылаган иде мәчет сүткәч. Бүген менә шатлыклы йөзләр күп бүгенге мәчет ачылуына. Кешеләр җомгадан üzülмәсен, күп йөрсеннәр, бәхетле яшәсеннәр. Туган авылым халкына бәхет, тынычлык телим. Bizim dayanık verdi. Abi ingatışlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة